Qaynar hit, qaynar hit. Bulgar radiosunda. Qaynar hit, qaynar hit. Bulgar radiosunda. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Хайырлы иртә, җыр сөюче тамашачыларыбыз. Шимбә иртәсе килеп тә җитте, димәк, кайнар унлыкны барылар вакыт. Сез ТНВ каналында кайнар хит тапшыруын карыйсыз, сезне сәламле мин Айсылы Габдинова. Ай буена барган тавыш юлау процессы тәмамланып килә, ләкин киләсе бер сәгать дәвамында яраткан җырчыгызга ярдәм итә аласыз әле. Бүген без ой нәтиҗәләре ясыйбыз. Сез тавышлар юллаган арада җырчыларыбыз һәм аларның йолдызнамәләре хакында сөйләрбез. Кем кайсы йолдызлык астында туган? Йолдызнамәләр тыңлыйлармы, аларга ышаналармы һәм үз йолдызлыклары аларның халкында чыгыламы? Сораулар күп, җаваплар да табылыр. Бездән аерылмагыз, алда кызыклы мәгълүматлар көтә. Ринат Шихапов йолдызнамәләргә ышанмый. Машинада барганда радиодан әйтсәләр тыңлый, ләкин моңа аерым игътибар бирми икән. Ул кеше белән уйнар өчен, манипуляцияләү өчен уйлап табылган әйбер дип саный Ринат. Йолдызнамәсе буенча башкаручы Куйшкар 72 елны Күсе елында туган. Ринат Шихапов турында белә алган мәгълүмат шушы, нәтиҗәсен үзегез ясагыз. Кайнар хит нәтиҗәләрен чыгарганда сезнең тавышлар кирәк булачак. Шуның өчен 5177 номерына ТНВ сүзе белән башлап, шымыр чәчәк атканда дип җырлаучы Ринас өчен 458 кодын юлларга кирәк. Чәчәктәгезме? Авылга фельдшер киләде бит. Әйләнешә килеп киттеләр. Киләләр дә китәләр. Киләләр дә китәләр. Туктале, манысы укыгандай, яшь өйрәнмәгәндәй. Шәһәр кешесе нишләп торсын монда? Китәр. Тормый, безнең авыллар китәр. Шамыр чәчәк атканда, язгы матур чакларда, йөрәкләргә дәрт өстәлер, сызылып таңнар атканда. Шамыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй тибәр, парылап вальс басканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас шакшымыр чәчәк атканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас шакшымыр чәчәк атканда, шымыр чәчәк атканда. Гармун тартканда, яшьлек дәрте ташканда, бәхетле парлар кушыла, шымыр чәчәк атканда, шымыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй тибәр, парлап вальс басканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас шакшымыр чәчәк атканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас шакшымыр чәчәк атканда, шымыр чәчәк атканда. Кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас шакшымыр чәчәк атканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас шакшымыр чәчәк атканда, шымыр чәчәк
Шымыр чешек атқанда рәхәт, шулай ук сезнең тавышлар килеп турганда да бик күңелле. Тавыш бирү тәртибен исегезгә төшерәм. Тапшыру барышында яраткан җырларыгыз өчен шалтыратып тавыш бирә аласыз. Һәр җырның үз номеры бар, аларны сез экраннарда күрәсез. Сезнең эш яраткан җырыгызга бирелгән номерны җыю, и телефоннарыннан шалтырату бушлай. Шулай катна дәвамында 5177 номерына СМС тавышлар юллый аласыз. Салават үлчәү гүзәлем Арыслан. Минихановлар гаиләсендә менә шундый тандем. Холыкларга килгәндә җырчылар бер-берсенә бик туры килә дип саный. Берсе кабынып китсә, икенчесе тынычландыра, берсе моңаеп утырса, икенчесе кәефен күтәрә икән. Ләкин шулай да Минихановлар дуэты йолдызнамәләр тыңламый, ышанмый һәм кирәк дип тә санамый. Күрәшәкне күрми, гүргә кереп булмый дип белдерде гаилә башлыгы Салават. Ә без җырлы гаиләнең тыңлаучыларына ышанабыз. Алар Салават һәм Гүзәлемгә кайнар хитта беренче урын яуларга ярдәм итәчәк. Юбилеең белән, әни. Uzada күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлбас, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлбас, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Балаларым, оныкларым, туганнарым янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә киң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле, уңган булган, бик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә, юбилеең менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән,
Шулай итеп чираттагы җырны тыңлап уздык һәм әлегә 150 тавыш. Бу дуэт ой җиңүчесе була алырмы? Моны хәл итәргә әле вакыт бар, сезгә бар тик телефон һәм бу башкаручыларны җиңүче итү теләге кирәк. Киләсе җыр барышында да Миннихановлар өчен тавышлар кабул ителәчәк. Кәрәзле телефоннан да, и телефоныннан да. Бу гади кагыйдәләрне инде сез күптән беләсездер, ләкин искә төшереп туру артык булмас. Татарстанның халык артисты Ильсафның туган көне 9 май. Ике бәйрәмне берләштереп уздырабыз ди ул. Йолдызнамә буенча җырчы Үгез Бузау, ләкин шулай мондай ырым-шырымнарга ышанмаучылар рәтеннән. Тормышта үз көчеңә, күңел халәтеңә ышанып яшәргә кирәк дип саный ул. Ләкин шулай да йолдызларга ышанып, туй уздыручылар чәч кистерүчеләрне белә. Андый имеш-мимешләргә хатын-кызлар ышана бит инде ул. Без зиратларны да шул йолдызнамәләргә карап сайлыйлар дип килде җырчы. Кайнар хит тапшыру җиңүчеләре сезнең тавышлар нәтиҗәсендә билгеләнә. Нинди генә йолдызлык астында тусагыз да, Ильсафның әллә яратасыңмы җырын ышатсагыз, тавышлар юллагыз. Кара синең күзләрең, кара синең кирпекләрең, кара синең күзләрең, нурлар сибеп янып тора синең матур йөзләрең, нурлар сибеп янып тора синең матур йөзләрең. Кирпекләрең капкара, әллә каралтасыңмы, елмаеп карап аласың, әллә яратасыңмы? Кирпекләрең капкара, әллә каралтасыңмы, елмаеп карап аласың, әллә яратасыңмы? Yaşağımı haman olayım üzüne, unuta almayayım yaşağımı haman olayım üzüne. Sata barga şetken idin bir tılsamla süzünü, sata barga şetken idin bir tılsamla süzünü. Kirpiklerin kapkara, elle karaltasın mı, yılmayıp para balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle karaltasın mı, yılmayıp para balasın, elle yaratasın mı? Senin küzlerin, bedre uzun şeşlerin, kara senin küzlerinde bedre uzun şeşlerin, şımır kara küzlerini kabat kabat übermin, şımır kara küzlerini kabat kabat übermin. Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı, yılmayıp para balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı, yılmayıp para balasın, elle yaratasın mı? Bitlerinden ükkende, yılmayırken küzlerinde, bitlerinden ükkende, üzlep üzlep edirkeyim seni silim üskende, üzlep üzlep edirkeyim seni silim üskende. Kirpiklerin kapkara, elle karaltasın mı, yılmayıp para balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle karaltasın mı, yılmayıp para balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle karaltasın mı, yılmayıp para balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle karaltasın mı, yılmayıp para balasın, elle yaratasın mı? Yılmayıp para balasın, elle yaratasın mı? Өченче җырны тыңлап уздык, тавышлар юладык. Ләкин нәрсәдер җитми торган кебек. Рекламаны карап узар вакыт җитте. Бер кайда китмәгез, безнең белән калыгыз. Кайнар хит, Болгар радиосында. Турыдан-туры эфирда Кайнар хит дәвам итә. Реклама чыгарылышын карап уздык һәм сез безнең белән калгансыз дип ышанып калам.
Хәтерләсәгез, яраткан җырларыгыз өчен реклама вакытында да тавыш юлап була. Тапшыру башланганда ук экранга карап, үзегез сөйләп алган җырчының номерын җыеп куегыз да, 1 сәгать дәвамында тапшыруны карый шул номерны җыеп утырыгыз. Барысы да бик гади. Без катнашучылар турында сүзне дәвам итик. Илдар Насыров. Җырчы йолдызлыгы буенча Арыслан, Кытай йолдызнамәсе буенча Эт. Холкыма килгәндә Арыслан йолдызы йогынтысы күренеп тора. Характерым бик көчле, тиз ачуым чыга, эшне ахырына кадәр алып барга тырышам. Үткенлек тә бар, гел минемчә булуын телим дип сөйләде җырчы. Илдар йолдызнамәгә бераз кулак сала икән, ләкин бөтенләй үк ышанып бетми. Әмма багучыларга ышана. Алар дөресен сөйли. Кай вакыт куркып та куясың дип уртаклашты башкаручы. Җиләкле җәй дип моңланучы Илдарга сезнең ярдәмегез кирәк, дуслар. Илдар кайнар хит тапшыруының алдынгы урынына лаек дип санасагыз, 457 кадын юллагыз. Җәйдә җиләк җыйдың, сайлап иңереләрен. Күз алдымнан бер дә китми, кочаклап бүләрен. Җиләкле җәйләре, җиләкләре бик тәмле. Сөйгән ярлар янында чакта, дөньялар әйәмле. Җиләкле җәйләре, җиләкләре бик тәмле. Сөйгән ярлар янында чакта, дөньялар әйәмле. Кулларыңда мәтрүшкәләр, җиләктә кызыл җиләк. Кил яныма бердән берем, миңа син генә кирәк. Җиләкле җәйләре, җиләкләре бик тәмле. Сөйгән ярлар янында чакта, дөньялар әйәмле. Җиләкле җәйләре, җиләкләре бик тәмле. Сөйгән ярлар янында чакта, дөньялар әйәмле. Килеп ал, җиләктәй тәмле чагым. Синнән башка бер кемне дә ярата алмамын җаным. Җиләкле җәйләре, җиләкләре бик тәмле. Сөйгән ярлар янында чакта, дөньялар әйәмле. Җиләкле җәйләре, җиләкләре бик тәмле. Сөйгән ярлар янында чакта, дөньялар әйәмле. Сөйгән ярлар янында чакта, дөньялар әйәмле. Дөньялар әйәмле. Хит парадыбызны алга таба дәвам итәбез. Майның соңгы көннәре дә килеп җитте. Ничектер моңсу булып тора дияр идем, чөнки иң матур, иң ямьле ай май. Ләкин алда җиләкле кояшлы җәй. Кара күзләргә ярагалы. Шул уй күңелне җылытып тора. Кайнар хиттагы җырлар сезне җәй айларында да шатландырачак.
Ярый вакытны ашыктырмык бүгенге көнгә кайтык, чөнки бүген ярышның соңгы көне. Бүген тапшыру ахырында без Болгар милли премиясенең иясен ачыклаячакбыз. Ярышның иң кызыклы, иң кызу көне бүген. Үзем дә бик зур кызыксыну белән нәтиҗәләр артыннан күзәтеп барам, сез дә дулкынланасыздыр дип уйлыйм. Тапшыру ахырында җиңүче исеме ачыкланачак, әлегә алга таба дәвам итә. Серләрен җилләргә генә сөйләүче Динара Рәхимова да йолдызнамәләргә бәйле фикерен җиткерде. Халыкка, кыяфәткә, тормышка моның бер катышы да юк дип үздереп әйтте җырчы. Динара утлы ат елында, шаян йолдызлыгы астында туган кыз. Шуңа бик җитди акрысы. Гомумән шаяннар үҗәт, туры сүзле һәм максатчан була дигән сүз йөри. Динара нәкъ шундыйлар рәтеннән. Кайнар хитны Динара Рәхимова дәвам итә. Серләремне җилләргә сөйлим. Яшереп мин тотам, күзләреңә кара, өметемне сакла, син аңларсың уйлыйм, мәхәббәттә яшим, серләремне җилләргә сөйлим, бәлки
Hürmetli tamaşaçılar, siz bir ay davamında tavuşlar yoladığınız, biz onlarını sonladık. Koy bir jırlarını siz bik tiz uşatıp aldığınız, koy birlerin işitmemişke, görmemişke solundığınız. Kıskası biz bugün uzun barışı oy neticeleri boyunca jinguşini açıklayacakız. Kim bular ol? Мұнысы әліге білгілі түгіл, һәм мұны бар тик сіз гіне хәл итәсез. Безнең тавыш бирү процессына бер нинди катнашыбыз юк, барысы сезнең кулларда. Киләсе җырчыбыз Илгәрәй, ул бу атнада үзенең туган көнен бәйрәм итте. Фырсаттан файдаланып җырчыны туган көне белән тәбриклибез. Иҗади уңышлар, сәламәтлек сиңа, Илгәрәй. Күпләр инде чамалап өлгергәндер, җырчы игезәк йолдызлыгы астында туган. Bir qarasang күлі, bir qarasang yılый. Bu nәк менә игезәкләр хылкы җырчы. Шәхсән үзе ул кемнең кайчан туу хылыкка йыгынты ясый дип уйлый, ләкин шулай да йолдыз нәмәләргә ышанмый. Мин аларны кем язуында, ничек язуында беләм дип көлә ул. Ши җимер җыры белән кит-парадта катнашучы Илгәрәй сездән тавышлар көтә. Минем сиңа бер йомышым бар. Бер егетне куркытып аласы иде. Ташла инде шул эшләреңне. Күпме була, кайчан акылга утырасың? Үррәтмә мине, мин үзем беләм. Алынасыңмы? Алынам. Мин бит сине яратам.
Түрдән туры эфирдә кайнар хит тапшыруы дәвам итә. Хөрмәтле тамашачылар, тагын бер кат исегезгә төшереп үтәм. Бүген без ойга нәтиҗәләр ясыйбыз. Шуңа да бүген бик дулкынландыргыч көн. Әйдәгез әле таблицага күз салып, әлеге беренче эшлекне ачыклап үтик. Шулай итеп, ярыш бик кызу бара. Илдар Насыров һәм Динара Рәхимова лидерлык өчен көрәшә. Ләкин әлегә беренче урында Динара Рәхимова 8200 тавыш. Аңардан 2000 тавышка артта кала Илдар Насыров, өченче урында әлегә Гөлдания Хайруллина. Ләкин белеп булмый, илгәрәй дә беренче булырга мөмкин, чөнки ярты сәгатькә якын вакыт бар, барысы да үзгәрергә мөмкин. Сезнең максатыгыз яраткан башкаручыгыз өчен тавыш юллау номерларны сез экраннарда күрәсез. Һәрбер башкаручының үзенең номеры бар һәм үзенең коды бар. Махсус кодны сез 5177 номерына юллый аласыз, инде телефон номерлары буенча сез шалтыратып тавыш юллый аласыз. Арсен Камакаев әтәч елында туган Арыслан. Исеменә җисеме туры килеп тора. Арыслан Арсен булган. Камакаевлар гаиләсендә тагын игезәк үгез бозау бар. Йолдызнамә укып, аңа ышанып йөрмәсәм дә, халыкта чыгылышын тоям. Арыслан булгач, без беренче булырга, үзебезчә эшләргә тырышабыз дип килде ул. Тормыш иптәшенең стихиясе җир, Арысланныкы ут икән. Йолдызнамә буенча алар бик килешкән. Мин кызганда хатын мине тынычландыра, мин суынуга хатын кызарга мөмкин. Ул чакта мин аны тынычландырам. Шулай яшибез ди Камакаев. Аның башкаруындагы сине очратканга җырын тыңлыйбыз. Бер күрүдә сиңа гашык булдым, бер күрүдә сине яраттым. Матурлыгың гүзәл йөзең белән, син бит иркәм үзеңә караттың. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Худай биргән төрле сынауларны, иңгә-иңне куеп үттек без. Йөрәкләрдә булган мәхәббәтне, уртак булган бәхет иттек без. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Балаларың белән шөгыр килгән, иртәләрдә һәм дә кичләрдән. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга.
Камакаев сине шыратканга композициясын башкарып үтте, аның коды 454. Дуслар, тагын бер кат исегезгә төшерәм. Бүген без ойган нәтиҗәләр ясыйбыз һәм 20 минутка якын вакыт калды. Яраткан башкаручыгызны җиңүче итәр өчен бары тик 20 минут. Шанс әле һаманда бар, шуңа алга бары тик алга. Тигр елында туган Сукуяр Рузилия Сафина белән кайнар хитне дәвам итәбез. Рузилия ханымның дус туганнары, танышлары арасында Сукуярлар күп, классташлары арасында да 5 Сукуяр булган. Кара нинди көчле кеше бу дип карап торасың, ә ул Сукуяр булып чыга. Чыннан да. Кешегә һәр вакыт булышырга әзер, көчле, ихтыярлы кешеләр без ди Рузилия ханым. Җырчы соңгы елларда йолдызнамәләр укымый, көннең дә ничек үткәнен сизми калам. Дөрес эшлимме, юкмы дип уйлап утырырга вакыт юк. Бүген гем белән мин бик канәгать Рузилия Сафина. Элегрәк йолдызнамәләргә ышана торган булган, туры килгән шаклары да шактый иде ди җырчы. Ак кагаз җыры белән хит парадыбызны дәвам итәбез. Тәрәздә зәңгәртен, өстәлдә ак кагаз, каләмем яз төсле карада. Мин сиңа омтылам, мин сиңа ашкынам, мин сине өзелеп яратам. Мин сиңа омтылам, мин сиңа ашкынам, мин сине өзелеп яратам. Тәрәздә алсутам, өстәлдә ак кагаз, каләмем җәй төсле карада. Мин сине чакырам, мин сиңа ялварам, мин сине өзелеп яратам. Тәрәздә якты төн, өстәлдә ак кагаз, каләмем көз төсле карада. Мин сине юксынам, мин сине сагынам, мин сине өзелеп яратам. Тәрәздә сүрәне кич, өстәлдә ак кагаз, каләмем кыш төсле карада. Мин сине яңа яз китерерлек итеп, тагы да өзелеп яратам. Мин сине яңа яз китерерлек итеп, тагы да өзелеп яратам. Мин сине яңа яз китерерлек итеп, тагы да üzülüp yarattam.
Гөлдәния Хайруллина үзе йолдызнамәләргә ышанмаса да, күк җисемнәренә ышанып тормыш итүчеләрне белә. Без яшь чакта андай бер гомумән юк иде. Бер-ике җирдә күренә башлагач, укый тыңлый нәрсә икәнен төшенә идек. Ә хәзер кем иренми шул йолдызнамә яза дигерче. Берсендә ул кызык хәлгә дә юлыккан. Машинада барганда бер радио аша кызларга уңыш елмая гашык булачаксыз диделәр. Икенче яшьлыкка күчкән идем, кызлар офукта принц күренми әле дип сөйләделәр дигерче. Ләкин шулай да йолдызнамә кешенең характерын аңларга ярдәм итә дип белдерде Гөлдәния ханым. Бүген туган көннәрен билгеләп үтүчеләргә, игезәкләргә бүләк Гөлдәния апа махсус сезнең өчен җырлый. Туган көн җыры. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, ынтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, ынтыла бу көнне дөньяның бар зары. Хөрмәтле тамашачылар, соңгы җырга күчкәнче әйдәк зале тагын бер кат таблицага күз салып алыйк. Безнең үзгәрешләр күренә микән? Илдар Насыров белән Динара Рәхимова янәшә бара дисәң дә була. Динара Рәхимовада 11 мең тавыш, Илдар Насыровта 10 мең тавыш. Кем җиңәр, кемнең җанатарлары активрак булыр? 3нче урынга күтәрелгән Гөлдәния Хайруллина, шулай итеп 4нче урында хәзер Илгәрәй. Кем җиңәр? Мин дә бик дулкынланам, сез дә шулай ук дип уйлыйм.
Әйтәк зәл тагын бер кат башкаручыларның номерларын карап үттек, чөнки әле дә вакыт бар. Сез барысында хәл итә аласыз. Динара Рәхимованың коды 452, Илдар Насыровның коды 457. Кем җиңәр, моны бар тик сез хәл итәсез, дусларым. Ә без дәвам итәбез. Май юлы табигать уяна торган ай гына түгел, иң романтик айда минемчә. Мәхәббәт күгәрченнәр урамда ешра күренә башлый, күп кенә егетләр сөйгәннәренә тәкъдимне дә нәкъ майда ясый. Кемнең пары инде бар, бер-берегезгә тугры булырга, аңлашып, яратышып яшәргә телим. Ялгызларга бу майда насыйп ярларын очратырга ясын. Мәхәббәт телим һәр барчагызга. Без дәвам итәбез. Мәхәббәт дуэты йолдызнамәләргә ышанмый һәм башкаларга да ышанырга киңәш итми. Ул мода гына. Кытайдан килгән мода дип аңлатты Гөлназ. Кемдер уйлап тапкан сүзгә ышанып, үз көнеңне, тормышыңны планлаштыру дөрес түгел дип саный җырлы гаилә. Ләкин танышлар арасында йолдызнамә буенча киенүчеләр, фатир алучылар бар икән. Ничә атналар дәвамында никах көнен исебезгә төшерүче мәхәббәт дуэты белән кайнар хитны тәмамлыйбыз. Алар башкаруында бәхетле никах көне җырын шатсагыз, 456 кодын юллагыз. Жырлады күк бөтен җиһан. Уялды күзләр, йөрәкләр, ашкынып диптеләр, бергә булыйк диделәр. Бәрәкаллаху лакума ва бәрәкә алейкума ва җамаа бәйнәкума фи хәйр. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәр кемгә. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәр кемгә. Никах көне. Сынаулар куркыныч түгел, нык инану барында, нык инану барында. Аллах сүзеннән чыкмабыз, йөрәк типкән чагында, йөрәк типкән чагында. Бәрәкаллаху лакума ва бәрәкә алейкума ва җамаа бәйнәкума фи хәйр. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәр кемгә. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәр кемгә. Никах көне. Якын дуслар һәм туганнар, теләкләр теләп туймый, теләкләр теләп туймай. Кулларын кыйблага баглап, Аллаһка дуга укый, Аллаһка дуга укый. Бәрәкаллаху лакума ва бәрәкә алейкума ва җамаа бәйнәкума фи хәйр. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю
Тапшырубыз ахырына якынлашты. Бүген без Йолдыз Нәмә турында сөйләштек. Мин үзем үгез бызау шулай майда тудым. Ләкин бу тормышта үзеңә һәм Аллаһы Тәгаләгә ышанырга кирәк дип уйлыйм. Шулай итеп моңлана матур җырлар тыңлый тәмамлыйбыз. Айның иң мөһим минутлары килеп җитте. Тавыш бирүне туктатабыз һәм реклама чыгарылышына күчәбез. 1-2 минуттан күрешербез. Безнең белән калыгыз. Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит дәвам итә һәм бездә кульминация. Май айының 10 кайнар хитын тыңлап уздык һәм нәтиҗәләр ясар вакыт килеп җитте. Шулай итеп бу атнада Динара Рәхимова җиңде. Хәзер ай дәвамында лидер булган катнашучыларыбызны ачыклап үттек. Шулай итеп, 1-нче, 3-нче атна Илдар Насыров, шулай 2-нче, 4-нче атна Динара Рәхимова. Һәм кайнар хитнең ай җиңүчесен дә ачыклыйк. Ул тапшыруның кагыйдәләре буенча Динара Рәхимова. Әфәрин Котлыбыз Болгар премиясе сезнеке. Көтеп алынган җәй җитте, дуслар. Кәефләр шәп, урамда ямлы, матур. Күңелләре бездә дә шулай булсын дигән теләктә мин Айсылу Габдинова сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубулашам. Мин сезне яратам. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит,